Исәнмісіз эфирда шершембі күн яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алға таба койбір темалар турында. 500 сумнан алып 10 меңгә кадәр штраф автоинспекторлар йөк машиналарын тикшерде. Быел уңыш аз, сезонлы җиләкләргә бәяләре нинди, хәбәрчебез ачыклады. Йоршалы дәүләт автоинспекциясы хезмәткәрләре йөк автомобильләрен тикшерде. Игътибар үзәгендә инертлы ком, вак, таш, гравий кебек йөкләрне ташый торган машиналар Рейд Шлюзовая 72 урамында узды. Тулырак алдагы материалда. Дәүләт автоинспекциясы мәгълүматлары буенча агымдагы елның 6 аенда 200дән артык хукук бузучы зур йөк автомобильләр йөртүчесе ачыкланган. Алар инертлы йөкләрне өстләрен япмыйча ташый, нәтиҗәдә ком, гравий, вак, таш юл өстенә сибелә. Кагыйдә бузучылар төрле рейдлар барышында ачыкланган, аларга карата административ беркетмәләр төзелде. Во время рейда сотрудниками госавтоинспекции проверялись грузовые автомобили, в том числе которые перевозят инертные грузы – щебень, гравий, песок. В отношении водителей, перевозивших инертный груз без полога, были составлены административные материалы, ответственность за нарушение которых влечет наложение административного штрафа в размере от 500 до 10 тысяч рублей. Зур йөк машиналарының махсус япма пологларсыз инерт материалларны ташулары җиңел автомобиль йөртүчеләргә уңайсызлыклар тудыра. Очень многие не закрывают. Вы знаете, сколько сколов мы здесь все поймали, водители, летят с них эти камни, фары, все разбиваются, машины разбиваются. Вот эти крокодилы, так называемых, я называю, понимаете, погоня за длинным рублем их с ума сводит. Перегруженные, не закрывают, под знаки. Между прочим, вот эта улица Садоводческая, там знак стоит, но они нарушают. Әлеге проблемага шәһәр мэры Ноэль Мәгдиев та игътибар итте һәм катгый төстә кисәтүләр ясады. Если он выезжает на перевозку инертных материалов, у него должен быть полог. Нет полога, ты не заезжаешь на загрузку, ты не выезжаешь груженным. Если предприятие не выполняет требования, которые должны быть в целях обеспечения безопасности участников дорожного движения, но они нам не партнеры, это предприятие не должно функционировать. Шул сәбәпле дәүләт автоинспекторлары зур йөк машиналары буенча рейд үткәрергә карар кылам. Шлюзовая 72 урамын сайлаулары да очраклы түгел. Нәкъ менә биредән күп кенә йөк машиналары инертлы материаллар белән уза. Я считаю, что это правильно нужно накрывать. Если мы сами на легковую машину пересаживаемся, это же вот что щебень, например, загрузить, что песок, это все, если будет в машину лететь, это же не есть хорошо. То есть, если при перевозке щебня, если вылетит, не дай бог, там в лобовое стекло или еще куда-то, то есть это безопасность. Әлеге рейд вакытында кагыйдә бузучылар булмады, инспекторлар әйтүенчә, мондый тикшерүләр һәр даим үткәреләчәк. Роза Хабибуллина, Эльмира Гайнуддинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әмма чираттагы очракта юл инспекторлары хукук бузучыны ачыклады. Бу эштә аларга шәһәрдәшләр ярдәм иткән. Йоршалының исерек машина йөртүчеләре телеграм-каналы чатына Lada Largus автомобиле йөртүчесе турында хәбәр килә. Язмада машина хуҗасының рульга исерек килеш утырганлыгы турында әйтелә. Чыннан да дәүләт автоинспекторлары аны Тынычлык проспектының 90-нчы санлы йорты ишек алдында тоткарлый. ГАИ хезмәткәрләре мәгълүматлары буенча 52 яшьлек ир-ат аек хәлдә булмаган, өстәвенә машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителгән килеш руль артына утырган. В отношении водителя были составлены административные материалы по части 3 статьи 12.8 и части 2 статьи 12.7 Кодекса Российской Федерации об административных правонарушениях. Автомобиль помещен на спецстоянку. Ввиду того, что у водителя имеется основание для возбуждения уголовного дела по статье 264.1 Уголовного кодекса Российской Федерации, так как он уже ранее привлекался к ответственности за управление автомобилем в состоянии опьянения, мужчина был доставлен в отдел полиции для дальнейшего разбирательства. Хукук бузучыга янаучы иң максималь җәза 2 елга кадәр иректән мәхрүм ителү һәм 3 елга кадәр билгеле бер вазифаларда эшләргә ярамау. Дәүләт автоинспекторлары шәһәрдәшләрне әлеге хукук бузулар хакында кичекмәстән хәбәр итүләрен сорый. Хәбәрләрне Чаллының исерек машина йөртүчеләре телеграм-каналына яки 112-02 телефоннары аша шалтыратып калдырырга мөмкин. Җиләк җимешләргә быелгы ел мул түгел, җимешләр белән сату итүче эшмәкәрләр әнә шундый фикердә. Әйтүләренчә, быелгы һава торышы бакча җиләкләренә начар йогынты ясады. Алар узган елга караганда азрак, бу исә бәяләр артуына китерде дә инде ди алар. Базар бәяләре белән безнең иҗат төркеме дә кызыксынды. Сатучылар әйтүенчә, сезонлы җиләкләргә бәя узган ел белән чагыштырганда 2 тапкырга диярлек арткан. Быел уңыш аз, ункуактан нибары 100 грамм җиләк җыябыз ди эшмәкәр. Клубника, допустим, в прошлом году стоила 300 рублей килограмм, сейчас в данный момент она 500 рублей. Возьмем малина, малина стоила тоже порядка 350-400 рублей, сейчас 700 рублей.
Черника, это прошлогодний урожай еще, данные свежие не поступало. А ежевика тоже 700 рублей килограмм. В прошлом году было 500. Эшмәкәрләр әйтүенчә, уңышы юк диярлек, шуңа күрә сезонлы җиләкләрне башка илләрдән китерәләр. Ну, в этом году, конечно, засуха были, дожди много было. За это ягода малина нету в Татарстане. Просто мы возим, да, нам доставляют с Азербайджана, с Молдавии. Вот малина с Молдавии, это тоже с Молдавии. Ягода возим с Самарской области, тоже. Ну, нет их, очень мало в этом году. Шуңа күрә бәяләр дә югарырак, җиләк-җимеш бәясенә инфляция да йогынты ясый. Шуңа да карамастан продукцияга ихтыяҗ зур. Быел җиләк-җимеш уңышы сөендермәү хакында сатып алучылар да әйтә. Алар арасында бакчачылар да бар. В огородах ничего нет. Поэтому здесь вот тоже дорого. А куда деваться, покупаешь? Ну, у меня, например, ни смородины нет, ни вишни нет, ни слива нету. Что теперь? Вот в караван идем. Я вот за абрикосами пришла. На варенье, на компот. Очень дорого даже. Необходимая черная смородина вообще. Ее как такового говорят, что она замерзла, поэтому так дорого. Очень мало. Я вот смородину все равно купила. Кисленькую хочется. Варенье прекрасное получилось у меня. Бакчачылар фикеренчә, җимеш агачлары һәм куаклар чәчәк атышырында аларга кырау суккан. Җимешләр аз булу өстенә бакча җиләге быел аеруча сулы. Алга таба бәяләр кимү хакында фаразлар ясарга эшмәкәрләр ашыкмый, хәер, җиләк-җимеш сезоны төгәлләнергә дә күп вакыт калмады. Роза Хабибуллина, Эльмира Гайнуддинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Тукай районының Мәләкәс авылында Мәләкәс елгасы аша яңа күпер салына. Төзелеш өендә башланды, реконструкция куркынычсыз сыйфатлы юллар милли проекты кысаларында алып барыла. Тукай районының Мәләкәс авылында төзелеш эшләре гөрли, 60 ел элек салынган иске күперне яңасы алыштырачак. Төзүчеләр әйтүенчә, иске күпер җимерелер дәрәҗәдә булган. Аеруча зур йөк машиналары өчен куркыныч тудырган. Яңа күпер 20%-га әзер. Были забиты сваи, потом была залита подпорная стена. Вот, дальше засыпали мы все песком. Сейчас на данный момент долбим сваи под насадку. Дальше будет залита насадка также бетоном. Яңа күпернең озынлыгы 12, киңлеге 6 метр булачак. Ул күчәргә 14 тоннага кадәрге авырлыкны күтәрә алачак. Димәк, йөк машиналары тиздән юлның бу участогы буйлап имин йөри алачак. На данный момент мы снимаем опалубку, потом будем шлифовать и закрашивать мастикой. Потом будем засыпать песком по уровню. Мәләкәс халкы яңа күперне түземсезлек белән көтә. Объектны файдалануга тапшыруның беренчел срогы ноябрьгә билгеләнгән, әмма эшчеләр күперне иртәрәк өлгертергә ниятли. Хәзер әлеге юл участогы ябык, транспорт чаралары йөрү вакытлыча схема буенча башкарыла. Эшләр тәмамланганнан соң машиналар элекеге маршрут буенча хәрәкәт итәчәк. Роза Хабибуллина, Яна Вальдио, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина, сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Рыба Камчатки в набережных Челнах с 23 по 28 июля. Площадка у гипермаркета «Мегастрой». Оцените настоящий вкус рыбы Камчатки.